Өйдә тик башкорт телендә һөйләшәбез. Русса безнең өйдә һөйләшмәйләр. Балалар баксаһына йөри, мәктәптә. Унда тоже балалар русса һөйләшәләр бит инде. Ул телевизордан барып русса өйрәнәләр. Бала менән мин аралашу башкорт телендә булырга тиеш дип уйлыйм. Бөтәгез дә шуга өндәйм инде. Үз нәселен, үз милләтен онытмаска дип уйлыйм. Ул бит урыс телендә һөйләшә, барыбер неен оныта, телен оныта, ада уже бөтен неен оныта. Шуга милләтте, телде һаклап калу шул иң мөһим дип уйлыйм баласага, башкорт теле. Бәләкәйдән шигыриятларга өтәм, шул телмәрен асырга, г хәрефтәрен балалар авыр әйтә хәзерге заманда. Шуга шуны өйрәтер өчен башкорт шигырьләре ятланык бәләкәй сактан. Садикта балалар баксаһында ла бик һәйбәт катнаша, конкурсларда шигырь ятлый, әкият һөйләй. Булай ихлас катнаша, үзе теләп катнаша. Бу шигырьне мына озын шигырь бит инде 3-4 көн эчендә ятланык булай. Бик яхшы ятлай, шәп. Туган телде һаклау өчен иң беренче, әлбәттә, өйдә башкортча һөйләшергә кирәк. Кызганычка каршы һәр вакыт ала мөхит булдырып булмай. Мына бигрәк тә кала балаларына күршеләрендә лә башкортча һөйләшкән бала булмаһа, башкортча һөйләшүчеләр булмаһа, балалар баксаһында ла булмаһа, бу әлбәттә балаларның телен бутауга килтерә. Шуңа күрә бына әдәбиятты һайлап шигырьләр ятлату минемчә бына телмәр байлыгын да үстерә. Хәтерде лә яхшырта, шул ук вакытта телде яхшырак белергә лә ярдәм итә. Мин бигрәк тә һөйнәм, минең бит инде балалар дөньяһы дигән төркемем бар ВКонтакте бәйләнештә сайтында. Менә шунда балаларның үзләренең инеп шигырьләр, бәләкәй генә булһа хикәяләр язуын теләр идем. Балаларны иҗатка алыктырырга кирәк. Үзләренең ятлауы бик һәйбәт. Инде үзләре иҗат итә башласалар, бу уларның аң даирәһендә үстерә, телмәрендә үстерә. Ул телде яхшырак белергә лә ярдәм итә. Мин үзебездән сыгып әйтәм, менә без бәләкәй генә авылда туып үскәнбез, әйбәт. Бөтәбез дә 11-бездә бер рус телен без аралаша ла белмәдек. Без былай гына мәктәптә генә белдек. Ләкин менә Аллага шөкер без бөтәбез дә югары уку йортына укырга индек. Үзебез укырга бардык, менә Өфөгә лә бардык, Стартамакка үзебез уку йортын һайлап барып, документларны тапшырып, имтихандарды тапшырып укып сыктык һәм Аллага шөкер бөтәбез дә эшләп йөрибез. Ана шул үзебезнең башкорт теле аша, үзебезнең моңыбыз аша, йырыбыз аша без менә ошо дөньяны танып белдек. Шуңа күрә ниндәйдер теге телде һайларгамы, юкмы дигән ата-әсәләргә мин шул тиклегем хайран итеп калайм. Әлбәттә, телеңне һайларга кирәк. Ул тел башка телдәргә юл аса. Ана шуга теге яшел юл аса дип әйтергә була. Башкорт телен белгән бала рус телендә, башка төрле тел, төрки телләрендә белә. Шул ук вакытта инглиз телендә лә тизрәк үзләштерә ала, немец телләрендә, сит телләрендә үзләштерә ала. Шуңа күрә бөтенеме ана шул үзеңнең туган телеңдән, әсә телеңдән язарга кирәк. Гариза телемде һайлайм, менә ошо телде укытам дип гариза әгәр дә язарга кирәк икән, әлбәттә язарга кирәк. Туган телде һаклау өчен иң беренче, әлбәттә, өйдә башкортча һөйләшергә кирәк. Кызганычка каршы һәр вакыт ала мөхит булдырып булмай. Мына бигрәк тә кала балаларына күршеләрендә лә башкортча һөйләшкән бала булмаһа, башкортча һөйләшүчеләр булмаһа, балалар баксаһында ла булмаһа, бу әлбәттә балаларның телен бутауга килтерә. Шуңа күрә бына әдәбиятты һайлап шигырьләр ятлату минемчә бына телмәр байлыгын да үстерә. Хәтерде лә яхшырта, шул ук вакытта телде яхшырак белергә лә ярдәм итә. Мин бигрәк тә һөйнәм, минең бит инде балалар дөньяһы дигән төркемем бар ВКонтакте бәйләнештә сайтында. Менә шунда балаларның үзләренең инеп шигырьләр, бәләкәй генә булһа хикәяләр язуын теләр идем. Балаларны иҗатка алыктырырга кирәк. Үзләренең ятлауы бик һәйбәт. Инде үзләре иҗат итә башласалар, бу уларның аң даирәһендә үстерә, телмәрендә үстерә. Ул телде яхшырак белергә лә ярдәм итә. Мин үзебездән сыгып әйтәм, менә без бәләкәй генә авылда туып үскәнбез, әйбәт. Бөтәбез дә 11-бездә бер рус телен без аралаша ла белмәдек. Без былай гына мәктәптә генә белдек.
Лекин мына Аллага шүкүр без бүтөбүз югары окуу йортуна укырга индик. Үзебез укырга бардык. Мына Өфөгө эле бардык, Стартамакка үзебез окуу йортун хайлап барып, документтарды тапшырып, имтихандарды тапшырып укып сыктык һәм Аллага шүкүр бүтөбүз эшләп йөрибез. Ана шул үзебезнең башкорт теле аша, үзебезнең моңыбыз аша, йырыбыз аша без мына ошо дөньяны танып билдик. Шуңа күрә ниндәйдер теге телде хайларгамы, юкмы дигән ата-әсәләргә мин шул тиклегем хайран итеп калайм. Әлбиттә телеңде хайларга кирәк. Ул тел башка телдәргә юл аса. Ана шуга теге яшел юл аса дип әйтергә була. Башкорт телен белгән бала рус телендә, башка төрле тел, төрки телләрендә белә. Шул ук вакытта инглиз телендә лә тизрәк үзләштерә ала. Немец телләрендә, сит телләрендә үзләштерә ала. Шуңа күрә бөтенеме ана шул үзеңнең туган телеңдән, әсә телеңдән баш язарга кирәк. Гариза телемде хайлайым, менә ошо телде укытам дип гариза. Әгәр дә язарга кирәк икән, әлбиттә язарга кирәк.